Күрүемчә, без хәрефләр дөньясында. Әти, кемнәр анда? Күрүемчә, анда безнең әлифба өйрәнергә теләүче яңа дусларыбыз. Нәрсә-нәрсә? Әлифба, ансын әле мин дә белмим. Өстәл алдындагы тартманы күрәсеңме? Әйе. Алып кил әле шуны. Ардыңмы әллә? Әйе. Әле бу башы гына. Әлифбадагы хәрефләрнең санын белсәң. Нәрсәләр бу? Алма. Дөрес. Тартма эчендә бар микән, карыйк әле. Мин берне таптым. Икене таптым. Икене тап, бездә димәк ике алма. Куеп, куеп торыйк әле алмаларын монда. Тагын нәрсә бар анда? Тартмада. Таптый күрмәсен. Кая? Нәрсә бар икән анда? Ат. Дөрес, ат. Димәк, алма белән ат сүзләре нинди хәрефкә башлана? Е. Юк, А хәрефенә башлана. А. Анда нәрсә тагын бар? Әйдә карыйбыз. Ош. Бу кем иде? Әйдә алабыз. Уенчык кына бугай ул. Ага, монысы кем? Аю. Дөрес. Димәк, Алма, аю, ат. Алма. Алар бөтенесе дә нинди хәрефкә башлана? А. Дөрес. Без һаман А, А дибез, ә үзебез А хәрефен кая икән белмибез. Әйдә А хәрефен чакырабыз. Әйдә. Ничек чакырасың беләсеңме? Юк. А. Дөрес. Ләкин ныграк кычкырырга кирәк. Әйдәгез бергәләп. Менә сиңа А. Сәлам, А. Без әлифба өйрәнүчеләр. Сәлам, сәлам, дусларым. О, син шундый матур. Әйе, мин хәрефләр патшабикәсе. Һәр телдә бар диярлек. Татар телендә А хәрефенә башланган сүзләрне беләсезме? Әлбәттә беләбез. Белемнәрне тикшерер өчен сүзләр уенын уйнап карыйк. Ага, уен. Дуслар, сез дә кушылыгыз. Мин күрсәтәм, ә сез һәм син нәрсә икәнен белергә тиеш. Килештекме? Әйе. Беренчесе. Арслан. Дөрес. Арба. Дөрес. Әти, мин әле А хәрефенә тулсын беләм. Ахалай, махалай. Кызым, кач, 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 киләләр. Безгә лайклар куегыз. Дөрес, безне бу тылсымнан коткарыгыз, бергәләп хәрефләрне өйрәник, безнең каналга язылыгыз. Лайклар куегыз. Анда кем иде, албасты идеме? Алла сакласын ул албастылардан. Әйдә, качтык, качтык, качтык.